Сабый шақта укытканда мине хәлфәм, рәхмәт аңар, өйрәтте бер яхшы нәрсә. Сүбханалла дип әйтү тиеш диде, бер мән яңа гына туган айны күрсә, шул заманнан бирле айның туганына, һәм дә алтын көпшәк төсле тулганына, карап күңлем кайчан минем хайран кала. Диям шунда, Сүбханалла, Сүбханалла. Бу әйтүем хәер минем гадәт кенә. Бу бер төрле дини булган әдәп кенә. Бер вакытым бар, шин күңлемнән укыйм моны, хәлфәм, яусын сиңа мең рәхмәт кенә. Менә нәрсә, күрәм бәгъзән сөйгәнемне, көннәр, төннәр гыйшкы берлән көйгәнемне. Хәлфәм, шунда минем телем тотлыгадыр, эшкә кушам янә дә шул белгәнемне. Тулган айга охшаш йөзе, башы аның, яңа туган айга охшаш кашы ана. Карап күңлем кайчан минем хайран кала. Диям шунда, Сүбханалла, Сүбханалла. Күрсә әгәр бу матурны Гайнетдиннәр, гади генә Котбетдиннәр, Шәмсетдиннәр, Сүбханалла дию кая аларга соң, укымаган алар, бер нәрсә белмиләр. Мин дә хәлфәм алар кеби надан булсам, синнән гыйлем ала алмыйча калган булсам, әйтер идем алар кеби мин гырфансыз. Ай-ай, бигрәк шибәр икән шукынган кыз.